Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Казанда Шулпан мәдәният йортында зур тантана Җәлил укулары бәйгесенең гала концерты. Биредә төрле төбәкләрдән җыелган җиңүчеләрне бүләклиләр. Шулай ук үзебезнең патриот шагыйребезне хөрмәтләп искә алалар. Ә мин сезне шушы тантананың иң матур мизгелләрен карарга чакырам. Җәлил. Бу исем татар халкында гына түгел, ә дөнья масштабында бөек каһарманлык, ватанга шиксез тугрылык, мөхәббәт үрнәге булып тора. Быел милли каһарманыбыз Муса Җәлилнең тууына 116 ел. Муса Җәлил иҗатының иң югары иҗат ноктасы булган Мобит дәфтәрендә барлыгы 116 шигырьне үз эченә алган. Внимание, говорит Москва. 8 мая 1945 года в Берлине представителями германского верховного командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершилась. Ул кайтмады. 42 елда Мусадан соңгы хат килде. Шул көннән башлап үземә урын таба алмыйм. Инде җиңдек дошманны. Тармар китереп уясына куып җибәрдек. Ә Мусадан һаман хәбәр юк. Әни, кешеләр кайда йөгерә ул? Бүген нинди бәйрәм? Балам, бүген җиңү бәйрәме. Бөтен халык Кызыл мәйданга ашыган. Ә без ник Кызыл мәйданга бармыйбыз? Бәлки әтибезне анда көтәдер. Әйдә, киттек тизрәк. Әтине каршы алырга кирәк. Әни, ник дәшмисең? Чакта әти сугышка кайтырмын дип әйткән идең бит. Килде барын үлем хәбәрең. Медальләрең кайтты, үзең юк. Көтмәгәндә юкка чыктың син, сугыш алды салкын гүрләргә. Үлемгә күңел ышанмый, бу кайгыга ничек түзәргә? Китүеңә ничә айлар үтте. Корылар явып алар иреде. Һаман көтәм әти кайтуыңны. Шулай инде, бала күңелем. Өмет итеп яхшы хәбәр көтү. Күз турысын һәр көн яшьләтә. Синнән калган хатирәләр генә җаннарымны минем яшәтә. Үкси
бітем, әти, сені шунды сағынам. Мәңгі қойтмауыны білсем де, түшлерімде көріп юқсынам. Күтмәділер достар әткеніне, үзіле бит йөрек қыллары, яна йөрек, үміт үзілмей, сағыш үлімнен де юғара. Бүгін илебізде тынышлық, қан құйышлар қолды ерақта. Ерақларда қалған суышының яралары әріне еректі. Қойтырмын деп кеттім, қойтмадым. Үзіліплер күтім қойт, әти. Мәңгі қойтмауыны білсем де, қойтуыны күткен шақларым, қойтырсың деп күтім бүгінде. Әзизлерінің қадары үзгеленіп күтсе де, Муса Жәлил суғыштан әйләніп қайтмай. Ләкин оның исемен мәңгіләштіріп, ижатын бар дөньяға танытқан Моабит дәфтәре халқына қайтып ирешә. Моабит дәфтәренең беренчесенә Жәлилнең 62 шигыре теркәлгән һәм соңгы битенә шагыйрьнең васыяте язылган. Моны язды татарның билгеле шагыйре Муса Жәлил. 1942 елны сугышка килде һәм әсир төште. Әсирлектә күп газаплар чигеп, сәяси яшерен оешмага катнашуда гаепләнеп, кулга алынды. Төрмәгә ябылды. Бәлкем аны үлем җәзасына хөкем итәрләр. Ул үләр. Аның әсирлектә һәм тоткынлыкта язган 116 шигыре бар. Ул шулар өчен кайгыра. Шуның өчен 116-ның 60-ын гына булса да күчереп калдырырга тырышты. Әгәр бу китап кулыңа төшсә, окка күчер, сакла һәм сугыштан соң Казанга хәбәр итеп, үлгән шагыйрьнең шигырьләре итеп дөньяга чыгар. Минем васыятым шул. 1943 ел, декабрь. Biz ағымдағы елда 42 меңнен артық катнашучының игътибарын җәлеп иттек әлеге бәйге белән. Алдағы елларда беренче уздырганда, икенче уздырганда ул саннар 4, 6, 12 мең белән чикләнә иде. Хәзер инде бермә-бер артып китте. Һәм әйтергә кирәк, менә география дигәндә безнең елдан ел катнашучы төбәкләр саны да арта. Ағымдағы елда безнең 38 Россия Федерациясының төбәге катнашты һәм 7 чит ил. Һәм шунсы да кызыклы, ағымдағы елда шулай ук без номинациялар санын арттырдык. Ул безнең җәлилчеләр сыман нәкъ 11 номинация булды. Узган елда ул безнең 7 номинация иде. Шуның өстәвенә әйтергә кирәк, өстәп тагын аерым махсус номинация игътибарны җәлеп итүче ул музей һәм музей экспозиция Муса Жәлилгә багышланган. Менә шунсы безнең өчен бигрәк тә кызыклы булды, чөнки без төрле төбәкләрдә, бигрәк тә Татарстанның барлык районнарында, төрле мәктәптәме, балалар бакчасындамы музей экспозицияларын булуын ачыкладык. Татар халкының бөек улы, милли каһарманыбыз, герой шагыйрыбыз Муса Жәлил туына 116 яшь тулуга һәм Бөтен дөнья татар конгрессының 30 еллык юбилеена багышланган зур бәйрәмдә сәламлыйбыз сезне. Бүген без биредә 4нче халыкара Жәлил укулары әдәби бәйгесенә нәтиҗәләр ясап, иң-иңнәрне тәбрикләшәбез. Әлеге чара ел сайын Бөтен дөнья татар конгрессы, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыклары белән берлектә оештырыла. Гала концертны рәсми рәвештә башлап җибәрү өчен сәхнәгә Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шура рәисенең беренче урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Фәнис улы Шакировны чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, кадерле милләттәшләр, бәйгедә катнашучылар, Муса Жәлилнең кызы Чулпан Мусеевна, туганнары,
барыгызны да иң беренче чиратта Татарстан Республикасы Премьер-министр урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Шәһрази Васил Габдулгаязов улы исеменнән сәламлыйм һәм халыкара Җәлил укулары бәйгесенең финалы белән котлыйм. Халыкара Җәлил укулары бәйгесе бүгенге көндә чын мәгънәсендә Бөтен дөнья татар конгрессының уңышлы проектларының берсе. Елдан-ел катнашучыларның саны арта бара, географиясы киңәя. Быел илебезнең 38 төбәгеннән һәм 7 чит илдән 42 меңнән артык эш катнашты. Гомумән, халкыбызның каһарман шагыйре, бөек шәхесебез Муса Җәлилнең исемен мәңгеләштерүдә, аның иҗатын, мирасын, эшчәнлеген яшь буынга, киң катлам укучыга җиткерү максатында Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан Татарстан хөкүмәте белән берлектә даими рәвештә, үзлексез рәвештә эш алып барыла. Халкыбыз яшәгән төбәкләрдә, Ханты-Мансийск автоном округының Нижневартовск шәһәрендә, Мәскәү, Санкт-Петербург шәһәрләрендә, Чиләбе өлкәсендә, Волгоград өлкәсендә, Свердловск өлкәсенең Екатеринбург шәһәрендә, Волгоград өлкәсенең Маляевка җирлегендә, Казакстанның Усть-Каменогорск шәһәрендә Муса Җәлилгә һәйкәлләр куелды. Чиләбе өлкәсендә һәм Мәскәү шәһәрендә милли мәктәпләребез Муса Җәлил исемен йөртә. Ел дәвамында фәнни-гамәли конференциялар, түгәрәк өстәлләр, чаралар уздырыла. Һәм быел да май аенда Свердловск өлкәсенең Серов шәһәрендә Муса Җәлилгә бюст куелачак. Һәр даим бу эш бүгенге көндә дә алып барыла. Әлбәттә, пандемия чикләүләре аркасында барлык катнашучыларны да Казанга, Татарның мәркәзе булган Казанга китереп катнаштырып булмады. Видео язмалар аркылы да без эшләребезне безнең жюри әгъзалары тикшерде. Ләкин шуны әйтер идем, менә бүгенге көндә дә әлеге бәйгене безнең Татар-Информ һәм Бөтен дөнья татар конгрессының рәсми сайтында да, туры элемтәдә, туры трансляцияда безнең халкыбыз дөнья күләм татар оешмалары тарафыннан оештырылган менә әлеге чарага үзләренең катнашучыларны юллаган оешма җитәкчеләре, вәкилләре карап тора. Мин барыгызга да менә әлеге бәйгедә катнашкан өчен, битараф булмаганыгыз өчен аерым рәхмәтләрне җиткерәм һәм әлеге бәйгенең уңышлы дәвам итәбез. Ә без Бөтен дөнья татар конгрессы моның өчен барысында эшләрбез. Бәйрәм белән рәхмәт сезгә. Данис Хамисович, сәхнәдә калдыгыз. 4-нче халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесендә 1-нче урынны яулаучыларны сәхнәгә дәшәбез. Сылу Әхмәтова, Әтнә. Азамат Шәмсетдинов, Яшелүзән. Әлфия Кәримова, Казан. Айрат Шамс, Казан. Илзирә Галимбәкова, Казан. Рузил Ихсанов, Казан. Самина Халиуллина, Казан. Арина Скрипник, Түбән Кама. Әмир Фатихов, Казан. Рәйлә Ситникова, Зәй. Надежда Кучумова, Койбыш. Сымбыл Фатихова, Казан. Гүзәл Мәрданова, Казан. Йосуф Шәңгәрәев, Казан. Илүсә Мансурова, Пермь. Сөмбелә Вәлиәхмәтова, Казан. Алина Әхмәдишина, Казнакай. Виктория Ежова, Әлмәт. Илья Костенко, Чиләбе. Азалия Гаянова, Актаныш. Айзирә Сабирова, Актаныш. Камилә Вәлиева, Аббас. Гөлфия Галәветдинова, Арча. Саламат Бану Мөхәммәдиева, Мәскәү. Даун Минчау, Казан. Иван Журавлев, Казан. Нурлан Исмаилов, Яршаулы. Дмитрий Мясников, Лениногорск. Татьяна Кузьмина, Казан. Казан шәһәре 50-нче номерлы балалар бакчасы балалар коллективы.
Çilebi ülkesi Oşra şehri 7. номерлы мәктәп укучылары. Алексеевск районы Радужная фантазия халык театры коллективы. Ульяна һәм Стефания Федорининлар, Мәскәү. Казан шәһәре 194-нче балалар бакчасы балалар коллективы. Минзәлә гимназиясе укучылары. Лаеш районы Кече Елга авылы мәктәбе укучылары. Казан шәһәре 16-нчы татар-инглиз гимназиясе укучылары. Яңа Шишмә районы Тубылгытау авылы Ак Калфак ансамбле. Һәм Баулы шәһәре 6-нчы мәктәп каршындагы Муса Җәлил әдәби музее. Хөрмәтле дуслар, менә ул безнең җиңүчеләребез. Беренче урын. Инде Дән Санисович безнең җиңүчеләребез белән күмәк фото ясыйбыз. Якты истәлеккә күп елларга. Катнашчыларның саны артуы турында айрым ассызыклар үстәр идем. Без һәр елны нигезләмәне дә үзгәрешләр кертәбез, камилләштерәбез. Менә быел Муса Җәлилнең әсәрләрен тәрҗемә, төрле халыкларга тәрҗемә иткән әсәрләрдә эштә катнашты. Шулай ук Муса Җәлилнең музей экспозициялары дигән айрым шушы тематикага багышланган номинациядә кертелде. Башка Муса Җәлилнең шигырьләрен башка телләрдә тәкъдим итү, сөйләү номинацияда шулай ук өстәлде. Менә бу 42 меңнән артык катнашучылар һәм айрым ассызыклар идем. Биредә Муса Җәлилнең туган авылыннан, Оренбург өлкәсенең Шарлык авылы Мустафа авылыннан да катнашучылар бар. Аның нигезе бар. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның ярдәме белән, безнең бөтен дөнья татар конгрессының татар оешмасы тәкъдиме белән без аның туган авылында музей комплексын төзекләндерү эшләре алып барылды һәм җиһазландырылды. Шуңа күрә менә бу эшнең нәтиҗәсе бар. Беренче урыннарны дәрәү кубок токлыйк. Рәхмәт сезгә. Сылу, син шул кадәр матур итеп шигырьләр сөйлисең. Кем өйрәтә сине шундый матур шигырьләр сөйләргә? Синя апай. Син быелгы конкурста беренче генә катнашасыңмы? Әйе. Шадымысың ничек? Әйе. Ни өчен Муса Җәлилнең нәкъ менә Песи турындагы шигырен сайладыгыз? Кем сайлады шигырьне, синме, Октуш апамы? Синя апай. Озак өйрәндеңме соң? Юк. Юкмы? Яли бер-ике куплетын булса да сөйләп күрсәт әле безгә. Чуландагы акмайга янышкан күселәр. Мин чуланны сакларга кустым. Ала песигә, мия пескәем. Барчы син харчуланга. Майны сакла күседән, оясындан чыгарма. Песи күргәч күселәр кырыкларын кыстылар. Йөрмәделәр чабысып, ярыкларга пыстылар. Менә шундый кичкенә балаларны да конкурсларда катнаштырып, алай гына да түгел, әле җиңүгә ирешү өчен әлбәттә алар белән шөгыльләнергә кирәк. Менә ничек уртак тел табасыз бу сабыйлар белән? Безнең театр классына Әтнә районы сәнгать мәктәбе бит инде без менә бу 5 яшьтән алдым инде, абышны мин 1нче класстан алам. Но ул бик сәләтле, бик тырыш. Шуңа күрә алдым, и менә шушы шигырьне без бер атна эчендә ятлап бетердек. Бик җиңел булганың белән ятларга. Җиңү яуларбыз дип өметләнгән идегезме? Юк, өметләнмәгән идек. Безнең зона ярышы булды Кукмара районында. Һәм менә безгә хәбәр бирделәр, сез 1нче урынны алдыгыз дип. Без бик шат булдык имәсле. Шагыйрь үзе кичергән хәлләрне һәм үз күзе белән күргән тетрәндергеч вакыйгаларны читләтеп узмыйча, аларга карата шигъри мөнәсәбәтен салырга тырышкан. Алар җыйнап аналарны, балаларны кырга кудылар. Казыттылар чокыр,
Өзләре шиттән көлеп карап тордылар. Аннан соң шуқыр кырыена тезделәр дә хәлсез халыкны зур борынлы, ямьсез, бакыр күзле исерек майор өскә калыкты. Көн яңгырлы. Берсен-берсе этә-төртә кургаш болытлар иерделәр җиргә. Юк, бу көнне мин мәңге онытмам. Үзем күрдем, үз күзләрем белән үкереп бактым ничек елгалар. Балалар күк, ничек үкси, яшен түкте ярсып җирана. Үзем күрдем, ничек моңлы кояш болыт аша җиргә сузылып, үксеп үтте үксез балаларым. Соңга кала, кысып, суырып, нәфрәтеннән, йөрәк ачысыннан көзге урман шашып шаулады. Ишетелде калын бер имәннең авыр сулап җиргә ауганы. Яшь балалар калтыранып, аналары итәгенә елап ябышты. Мылтык тавышы кисте карт ананың йөрәгеннән чыккан каргышны. Бер кичкенә бала, яфрак төсле калтыранып төелеп яшенә, анасының итәк арасына бөдрә чәчле башын яшерә. Ул сарыла шашкан анасына. Нәни күңеле сизә күрәсе. Аталары бит әнием, яшер мине әнием, бәгърем, килми үләсе. Ана иелеп, ике кулы белән күтәрде дә җирдән баласын күкрәгенә кысты. Һәм мылтыкка каршы тотты йөрәк парәсен. Бала кинәт аңа ыргытылды, ачы тавыш өзде йөрәкне. Мин яшисем килә, әнием җибәр, әнием җаным, бәгърем кирәкми. Курыкма, балам. Хәзер бедә. Йом күземне. Күзем күрмәсен. Түз балам хәзер. Авырттырмаста. Палаш тереләй җиргә күммәсен. Бала йомды күзен. Ак муйныннан кызыл тасма төште сарылып. Ауды җиргә бергә ике тормыш, бер-берсенә ябышып сарылып. Күк күкрәде кинәт. Җил сызгырды, җир елады кысып тешләрен. Нинди ачы бу яшь, нинди кайнар. Нишләдең син җирем, нишләдең? Әйт син миңа. Миллион еллар яшәп син, бакчалы, күлле, чәчәкле, күрдеңме тик бер кат үз гомереңдә мондый хурлык, мондый вахшәтне? Күтәр илем, хаклык байрагымны, буяп җирнең канлы яшенә. Үлем булсын нуры, ана каны, бала канын эчкән вахшигә. Мәгълүм дәфтәрләренең туган илгә кайтуы гаять катлаулы була. Бу озын юл 1946 елда башлана. Габбас Шәрипов, Нигмат Телекулов, Андре Тимерманс, Казый Миршан. Моби дәфтәрләрен кайтару эшендә бу кешеләр беренчеләрдән булалар. Әлеге шәхесләр татарның бөек улы Муса Җәлилгә карата тарихи хакыйкатьне кайтаруда чын мәгънәсендә үзләрен кызганмыйча эшләүче каһарманнар. Габбас Шәрипов һәм Нигмат Телекулов нәтиҗәдә төрмәгә ябылалар. Соңгысына хәтта кире өенә әйләнеп кайту бәхете тими. Нигмат ага лагерь шартларын күтәрә алмыйча вафат була. Андре Тимерманс һәм
Кази Миршан ярдәме белән табылган мобиль дәфтәрләренең тормышы шулай ук каршылыклы була. Әгәр дә Тимерманс тапшырган җыентык Константин Симонов кулларына эләгү бәхетенә ирешсә, һәм киләчәктә Муса Җәлилнең якты исемен аклауда хәлиткеч роль уйнаса, Кази Миршан тапшырган җыентык СМЕРШ агентлары кулларына эләгеп, юкка чыга. 1979 елдан башлап бүгенге көнгә кадәр җыентыкның тормышы билгесез. Senga mendan xabar bersalar, u yiqildi, charchab desalar, yo'q, ishonma jonim, bu so'zni do'stlar aytmas. Yaqin ko'rsalar, bayrog'imga qon bilan yozgan, ontim undar olg'a borishga. Haqqim bormi hech qoqilishga, haqqim bormi charchab qolishga. Senga mendan xabar bersalar, u vatanni sotdi desalar, yo'q, ishonma jonim, bu so'zni do'stlar aytmas. Meni sevsalar, yurtdan ketdim, yurtni seni deb, men kurashdim qonli har damda. Yurtim seni qo'limdan bersam, nima qolar menga olamda? Senga mendan xabar bersalar, Musa o'ldi endi desalar, yo'q, ishonma jonim, bu so'zni do'stlar aytmas. Meni sevsalar, tuproq ko'mar, tanni ko'molmas. O'tli qo'shiq to'lgan ko'nglimni, o'lim deyish mumkinmi axir, yengib o'lgan bunday o'limni? 1950 еллар Муса Җәлил исемен аклау эшендә иң авыр чор. Күп кенә каршылыклар, илдәге вазгыять һәм башка киртәләр бу эшне тоткарлый. Шулай да өмет уты сүнми. Мусаны реабилитацияләү эше башлана. Бу чорда хәлиткеч вакыйга Константин Симонов һәм литературная газета исеме белән бәйле. Муса Җәлил шигырьләренең беренче тапкыр басылуы Әминә ханым күңелендә якты бер истәлек булып калган. Әминә ханым кызы белән икәүләшеп, барлык киоскалардан бер кочак газета сатып алалар, кат-кат укыйлар, шатланалар да, үксеп-үксеп елыйлар. Kızım! Kızım Şulpan! Gel bana, gel. Nerede bu beni? Kızım, bugün dünya dışımda ak güneş gördüm. Şunu kükrəgimə qısıb, dilimlərə böləniymiş. Bugün bir şadlıqlı xəbər bular axırsa. Alo. Alo. Alo, isen misiniz? İsen misiniz? Bu Literaturный gazeta redaksiyasından. İrtəgə çıxacaq sanını alıb oxuyuz. Jəlilinin mobildə yazılған şehirlərini bastırarız. Əyə. Ул хыянатчы түгел, ул каһарман. Ишеттең мәни? Әйе. Синең әтиең хыянатчы түгел. Мин белә идем. Мин ышана идем. Минем Мусам сотлык жан була алмый. Я стоял на посту, а в рассветной мгле разгоралась Чулпан, звезда. Словно дочка моя, Чулпан на земле мне тянула руки тогда. Когда я уходил, почему ты с тоской поглядела в глаза отца? Разве ты не знала, что рядом с тобой бьется сердце мое до конца? Или думала ты, что разлука горька, что как смерть разлука страшна?
с любовью к тебе. Навсегда, на века. Вся душа у меня полна. Я ехал и видел в вагонном окне мои милые дочки. Для меня ты звездой зажглась в вышине. Утром жизни была мне ты. Я затем и ринулся в бой. Если я упаду, то лицом вперед, чтоб тебя заградить собой. Разгорайся же ярче, и ярким лучом отражай волнение мое. Мне за счастье твое и смерть нипочем, я с улыбкой встречу ее. До свидания, Чулпан. А когда заря разгорится над всей страной, я к тебе возвращусь, победой горя, с автоматом своим за спиной. И отец, и дочь, обнимемся мы, сквозь слезы смеясь легко, мы увидим, как после грозы и тьмы ясный день встает высоко. Chữ đồng hồ rinh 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 lại buổi sáng, tiếng chuông vang khắp căn phòng. Đi nhà trẻ dậy cho mau, mà Rát ơi nhanh chân nhé. Đôi mắt bé hé mắt nhìn, muộn ôi muộn rồi, chẳng tại tớ, tại giấc mơ. Đồng hồ kêu túc túc túc, cậu bạn tớ hãy nhanh chân. Này đợi đã, thật sự là ông không thể đứng yên sao? Tích nào nào, đứng yên một chỗ là điều không thể, và hãy thường xuyên để ý đến tôi. Үзегезнең укучыгыз турында сөйләп китегез инде хәзер. Ул бик тырыш кыз, берничә тел өйрәнә, татар телен дә өйрәнә, шул исәптә өйрәнә башлады. Ул безнең Казанга күчкәннәренә күптән түгел генә әле, аларның 2 ел торалар менә монда. Һәм инде беренче, икенче сыйныфны Вьетнам телендә укыган, үз илләрендә укыган бала хәзер инде тырышып рус телендә, инглиз телен, татар телен, испан телен, немец телен өйрәнә. Гомумән менә адымнарда бит инде күп телле укый йорты. Шуңа күрә бик тырыш кыз. Муса Җәлил исемендәге менә шушы бәйгедә укуларда инде икенче ел, узган ел призлы урын яулаган иде. Быел инде җиңүче булды. Елда литературная газета журналы битләрендә чыккан мәкалә һәм Муса Җәлилнең басылган 6 шигыре тарихи вакыйгага әверелә. Мусаның якты исеме халыкка кайта башлый. 1956 елда Муса Җәлилгә Советлар Союзы герое исеме бирелә. 1957 елда Мобиль дәфтәрләре шигырьләр циклы өчен Муса Җәлилгә Ленин премиясе бирелә. Үлемнән соң. Әмма бөек каһарманлыкка һәм мәңгелеккә булган Муса Җәлилнең һәм аның көрәштәшләренең юлы җиңелдән булмый. Туган илләреннән еракта һәм явыз дошман тоткынлыгында булуга карамастан, Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләре 3нче рейхка каршы диверсион эшләрен башлыйлар. Әйе, аларның кулларында корал булмый, аларның кулларында бары тик сәнгать коралы гына була. Әсирлек чорында җәлилчеләр культ-взвод оештырып, музыкаль, капелла һәм театр труппасы ярдәмендә төрмәләрдә яшерен эш башлыйлар. Дошман күзе астында яшерен эш алып баруның үз нечкәлекләре дә була. Шуның ачык мисалы булып, берничә ел элек татар галимнәре тарафыннан Германиянең Лейпциг шәһәре дәүләт китапханәсенең музыкаль архивларында табылган һәм үз эченә 4 җырны алган грампластинка тора. Әлеге җырлар арасында Мансур Музафаров көенә һәм Әхмәт Ерекәй сүзләренә иҗат ителгән 4 куплеттан торган яшь кызлар, яшь егетләр җыры игътибарны җәлеп итә. Җәлилчеләр әлеге җырның бары тик 3 куплетін гына башкарырга мәҗбүр була. Әмма солдатларның һәммәсе диярлек аның 4нче кушымтасын яттан белә. Нәкъ шушы юллар һәрбер әсирнең йөрәгендә яңгырый һәм аның рухи көчен күтәрә.
Катнашучылар арасында иң актив район, әйтик, Татарстанда һәм Россия төбәкләре арасында иң актив төбәк. Россия регионнары арасында традиция буенча иң актив төбәкләр, бигрәк тә менә Җәлил укулар дигәндә ул Чиләбе өлкәсе, ул Башкортстан, ул Свердловск өлкәсе. Менә бу регионнар безнең һәр вакыт бик актив катнашалар. Ә инде Татарстанга килгәндә, монда теге кырткына кисеп әйтеп булмый, чөнки һәрбер районда бик актив катнашучылар. Шулай да мин аларның арасыннан Азнакайны бүлеп чыгарыр идем. Чөнки монда гомумән алганда алар менә системалы карыйлар, системалы киләләр бу эшкә. Шулай ук Түбән Кама, шулай ук Арча ягы. Менә алар традицион бик актив катнашалар. Хәерле кич, хөрмәтле бәйгедә катнашучыларыбыз, хөрмәтле бу бәйгебезнең мәртәбәле кунаклары. Ихлас күңелнән барыгызны да Мәгариф һәм фән министрлыгы исеменнән шиксез котлыймын шушы бәйгенең матур тәмамлануы, йомгаклануы белән һәм шиксез рәхмәтләремне җиткезәм. Дөрестән дә һәр бәйге үзенең кайсыдыр ягы беләндер балаларны, укучыларны җәлеп итә. Бу бәйгенең иң кыйммәтлесе ачы язмышка да карамастан үзенең иҗат юлын дәвам иткән батырларыбыз, милләт вәкилләребез мисалында балаларны тәрбияләүебез. Һәм бигрәк тә бу бәйгедә нәни балалар белән бергә олы яшьтәге кешеләрдә, әти-әниләрдә, әби-бабаларда бергә катнаша алуы,
Менә бусы безнең өчен иң кыйммәтлесе һәм кадерлесе. Һәм шушы форсаттан файдаланып, шиксез рәхмәтләрне мин үзебезнең Татар конгрессына җиткезер идем, бөтен дөнья Татар конгрессына һәм нигезләмәгә бер генә өстәмә өстәр идем. Безнең 2нче елгы бәйгедә, әгәр тагын бер номинация кертсәк, гаиләдән иң күп кеше катнашкан гаиләне сәхнәгә чыгарсак, бу сезгә ошар идеме? Ошар иде. Әйдәгез әле шушы номинацияне тагын алып. Бик гаиләдә кичкенә бала белән әти-әнисе, әби баласы, бергә туганнары белән катнашсалар, бу бөтен безнең гаиләбезне дә берләштерер иде. Хәзер без 2нче урын алучыларыбызның исемнәрен әйтәчәкбез. Иделия Ибраһимова, Пермь. Язгөл Садриева, Актаныш. Камиля Ганиева, Актаныш. Алсу Нурмөхәммәтова, Ханты-Мансийский автономный округ, Югра. Зульфия Шарафетдинова, Кыргызстан. Алия Исламова, Актаныш. Алсу Хажипова, Минзәлә. Раяна Габдулхакова, Пермь. Әмир Гәраев, Яршаулы. Тимур Асадуллин, Баулы. Полина Игнатьева, Муслим. Людмила Ваганова, Яршаулы. Ян Игошин, Казан. Евелина Мөхәммәтҗанова, Ширвушан. Ильфат Исмәгыйлев, Буа. Алина Шагараева, Казан. Раил Сәләхиев, Арша. Архип Матвеев, Казан. Семен Зотов, Чиләбе. Исия Шаимова, Актаныш. Альбина Козлова, Самара. Замира Гилязетдинова, Ютазы. Нариман Кадыров, Азнакай. Нияз Мингазов, Самара. Алмаз Галиев, Самара. Гүлназ Жамалетдинова, Шүпрәле. Ольга Афонова, Түбән Кама. Айлин Гениятова, Казан. Самира Салихова, Чувашия Республикасы. Валерия Сафирина һәм Ростислав Ловчиков, Чиләбе. Айсылу Имамова һәм Нафиса Афлетунова, Буа. Тәтеш кадет-интернат мәктәбе укучылары. Әлмәт-Шәһәре Татнефть мәктәбе укучылары. Ариф Джамаль һәм Ахмед Камаль Хужиннар, Мәскәү. Удмуртия Республикасы Ижевск шәһәре Шулпан Узышчан театры башындагы балалар коллективы. Балташ мәктәбе укучылары. Түбән Кама шәһәре Габдуллатова исемендәге Үзәк китапханә коллективы. Ульяна Федоринина, Мәскәү. Балташ районы Карадуган поселогы Муса Җәлил музее. Злата Леванова, Баулы. Роза Минхажева, Арша. Зафра Исмаилова, Яршаулы. Зөлфия Париева, Казан. Һәм Юлия Мартынова, Чиләбе. Менә ул безнең җиңүчеләребез. Әлбәттә, хөрмәтле дуслар, күмәк фото якты истәлеккә озын-озак елларга. Зиләгә ничә яшь әйтегез әле? Зиләгә 3 яшь. Инде бәйгедә катнашып, 3нче урын алырга да өлгердегез, әйме? Ничек соң шигырь өйрәнергә авыр булмадымы? Шигырьне өйрәнүе авыр булмады инде. Аллага шөкер, тиз өйрәнде. Тәрбиячесе белән бергә өйрәнде. Гүзәл Робертовна безнең тәрбиячебез. Районда 1нче урын алды, зонада 2нче, менә финалда 3нчегә эләктек, Аллага шөкер. Менә бу Җәлил укулары дигән бәйгедә ни өчен катнашырга булдыгыз? Безнең инде ул бәләкәйдән үк шигырьләрне матур сөйли инде. Беренчедән сынап карыйсы килде аның сәләтен инде беләсе килде. Икенчедән инде ул бит инде Муса Җәлил безнең горурлыгыбыз инде. Каһарман шагыйрь. Аның иҗатын мин үзем кичкенәдән үк яратам инде. Һәм балаларыма да әлеге шагыйрьнең иҗатына мәхәббәт тәрбиялисем килде. Бу дөньяда юктыр шагыйрь булмаганнар. Күңелләре мөлдерәмә тулмаганнар. Бик күпләрнең җаны ташып түгелгәндер. Тамчы-тамчы акка эзгә сибелгәндер. Бик күпләргә илһам килә бер минутка. Бары шагыйрь җаны яна мәңге утта. Муса Җәлил үзе булмаса да, аның җаны, йөрәге, данкы йөрәге кебек, хәзергә кадәр безне үзе артыннан алып барып, ургып яна. Алина Хаджиева, Түбән Кама. Наталья Лю, Бурятия. Таисия Юркова, Чиләбе. Анастасия Андреева, Буа.
Вильяна Субханова, Оренбург, Иннара Хайбуллина, Апас, Габриела Катеринчук, Санкт-Петербург, Ренат Рахимов, Пермь, Данияр Рахимуллин, Базан, Залия Фахриддинова, Кукмара, Регина Ахмадуллина, Байбыш, Фейруза Хасаинова, Азнакай, Святослав Казов, Шилябе, Азамат Закиров, Базан, Искрина Исламова, Шилябе, Мариан Кунакузина, Башкортостан, Лениза Нурдинова, Базан, Алмаз Загрединов, Актаныш, Ильвина Камилова, Базан, Арсен Тляшев, Пермь, Рената Зиязетдинова, Азнакай, Зөһрә Гәрәева, Базан, Зәйнәп Хәсәншина, Түбән Кама, Тукай районы Круглое поле авыл китапханәсе каршындагы балалар коллективы, Казан шәһәре Ласточкина исемендәге мәктәп-интернат укучылары, Казан шәһәренең 4-нче номерлы мәктәп-интернат укучылары, Яршанлы 56-нчы балалар бакчасы балалары коллективы, Актаныш районы Широкай мәктәбе башлангыч сыйныф укучылары, Яршанлы шәһәре 3-нче номерлы мәктәп укучылары, Арча педагогика көллияте студентлары, Свердловск өлкәсе Азигулова халык театры, Миләүшә Вәлиева, Болгария, Najia Abdurahmanova, Казахстан, Яршанлы үзәк китапханәсе, Казан шәһәре 31-нче мәктәп каршындагы Муса Җәлил исемендәге әдәби музей, Иделия Бәдретдинова, Актаныш, Ангелина Алексеева, Кукмара, Таңсылу Хафизова, Актаныш, Еркиназ Елтай кызы, Казахстан, Нәзиртия Зарлыкова, Казахстан, Румия Сахапова, Түбән Кама, һәм Гөлназ Галәветдинова, Лаеш. 5-нче урын яулашырбыз. Кайнар алкышларыгыз әлбәттә күмәк фото. Якынрак килегез безгә. Бергәләп матур бер фото сүрәт ясыйк әле. 5-нче урын дуслар. Алкышларыгыз залга озатам сезне. Я рассказывала стихотворение «Влюбленная корова». Об этом конкурсе мне рассказали в школе. Мой учитель татарского языка и классный руководитель Зефаров Катарин. И какие успехи? Хорошие. Заняла 3-е место. Ожидала? Да. Ну, нет, еще, ну так. А кто сообщил о том, что победила? Ну, Зефаров Катарина, учитель мой. Вот. А так узнала от мамы. Вот. Как у вас уроки татарского языка проходят? Ну, по учебникам. Вот. Раз в неделю уроки УПУ, язу. Ну, учим татарские правила, читаем татарские книги. А каких писателей, поэтов знаешь? Габдулла Тукай, Муса Джалиль, Дердамент, Абдулла Алиш. Ну, их много. Әйтегез әле, менә Оренбург өлкәсендә үзебезнең туган телебезне саклап, менә шулай конкурсларда катнашу өчен гомумән татар телендә сөйләшүче балалар бар. Менә кызыгыз да татарчаны авыррак белә икән. Кызганычка каршы балалар татарча бик сөйләшмиләр. Чөнки өйдә әти-әниләре белән дә күбесенчә русча сөйләшәләр. Ну, татарча сөйләшергә тырышабыз инде. Үз телеңне ярамый, унтырга балаларга өйрәтергә кирәк. Үзара татарча сөйләшергә кирәк. Менә шулай да Билен татарчаны белми булып чыкты әле. Ну, өйрәнәбез инде. Мондай конкурстан соң һичшиксез өйрәнергә кирәк, шулай бит? Без бик шат бу конкурста катнашырга, менә оештырган кешеләргә бик зур рәхмәт. 1944 елның 25 августы. Бу көн тарих битләренә кан белән язылган. Татар халкы өчен генә түгел, фашизмга карата каршы сугышкан бар халыклар өчен дә бу фаҗигале көн. 1943 елның 9 августында Җәлилчеләр яшерен оешмасының соңгы сөйләшүе була. Әлеге очрашу вакытында Муса Җәлил партизаннар һәм Кызыл армия белән элемтә булуын хәбәр итә һәм төрмәдә күтәрелешне 14 августка билгели. Әмма 11 августта 11 Җәлилчене
Солдатлар ашханәсенә репетицияга дип алдалап чакыралар һәм барысын да кулга алалар. Муса Җәлилне һәммәсенең күз алдында бик каты кыйныйлар. 1944 елның 12 февралендә Дрезден шәһәрендә җәлилчеләргә карата үлем җәзасы чыгаралар. Бу көннән башлап җәлилчеләрне иң авыры көтә билгесезлек. Ничә тапкыр синең тырнагыңнан котылдым мин үлем. Беттем дигән чакта тормыш тагын сузды миңа кулын. Синең белән ләкин тартышудан һич бизмәде күңелем. Батырам дигән саен мин упкынның эченәрәк кирдем. Син соңгысы булсын бусы дип шелтәләдең мине. Аның саен булдым мин тискәре, аның саен кире. Синең белән уйнау, беләм үлем, күңелле эш түгел. Җирдә тыныч, гамсыз көн итүдән бизәрмени күңелем. Мине әллә тормыш биздердеме? Бу бунтарлык нигә? Юк, үләсем килми минем бер дә, бик яшисем килә. Давыллардан читтә булсам, шундый тыныч, аулак. Юк, мин килдем сиңа давыл аша, чын тормышны даулап. Әле менә тагын килеп эләктем синең тырнагыңа. Бугау салды җәлләт бу җырларны язган кулларыма. Тиздән сүнәр гомрем. Йөрәгемдә тоеп ялкын хисен. Үлсәм үләм, бөек хаклык өчен. Сөйгән халкым өчен. Егерме бише август. Абагырны үтә көзге ачы җилләр салканы. Җирне җәһәннәмгә үлдергән, каһәр суккан сугыш ялкыны. Таң атса да, кояш чыкмас бүген. Шаһит булмас мондый вәхшәткә. 11 көн соңгы тапкыр оча. Балаш күзе карый сәгатькә. Соңгы очыш 114 адым камерадан гильотинага. Мискенләнеп түгел, батыр булып, бәрелеп үлә бөркет кыяга. Иблис ирек вәгъдә иткән иде, тәүбә итеп башын игәнгә. Уйсынмаган, тугры, ғырур башлар тәгәлиләр бетон идәнгә. Нәq 3 минут, тик 3 минут кына үлем белән үлем арасы. Кырмаш, Алиш, Җәлил, Симаевлар. Туктап тормый балаш балтасы. 11 бөркет канатларын җәеп, мәңгелеккә таба юл ала. Тарих хәтеренә уелып, җәлилчеләр дигән дан кала. Тимер чыбык уралган да тора. Күреп булмый кыю йөрәген. Без беләбез барлык бугауларны бүген салып ташлау кирәген.
ялқаулықны, тілні бұғаулаған тупаслықны кирәк барысын. Жәлилшілер кебек батыр йөрәк булса әгәр, әйе, салырсың. Жәлилшілер өйрәттеләр безне тугрылыкка, сөйгән ватанга. Һәр көн сайын тынычлыкны күреп, сөенергә һәр чак алтанга. Кулдан килсә, Муса абыйның да салдырырга иде бугавын. Бүркет кебек горур турсын иде, як-ягына җәеп кулларын. Бугауларны салыйк, максатыбыз тыныч илләр, тыныч җир йөзе. Шул юлларда безгә ярдәм итә Муса абзабызның шигъри сүзе. Кай вакыт күп төрле уйлардан йөрисең. Килә бер җир буйлап кычкырып йөрисең. Бусуда арышлар, бакчада әнисләр өлгерде. Торыгыз, алышлар. Кай вакыт тынлыктан качасың йөрисең. Килә бер җир буйлап кычкырып йөрисең. Дошманнар тынмаслар, куялар яңадан кургашлар. Торыгыз, курмашлар. Кай вакыт исемдә чәчәкле җилисең. Килә бер җир буйлап кычкырып йөрисең. Чәчәкләр үсәләр. Көн саен тормышта сез кирәк. Торыгыз, Мусалар. Кичерләр, дәверләр, агылып заманнар үзгәрер. Баш имәс батырлар барыбер, куркаклар барыбер эзләнер. Әгәр дә ватанга кирәксә, алтыннан калачак бик җәлил. Әгәр дә ватанга кирәксә, алтыннан калачак бик җәлил. Ишелеп таш булат диварлар, узганын офыклар җилгәрер. Яшәүнең тәртибен аңлатыр, бу нәсел әйдәшәк без әзер. Әгәр дә ватанга кирәксә, алтыннан калачак бик җәлил. Әгәр дә ватанга кирәксә, алтыннан калачак бик җәлил. Qorong'iliq, soqchilar, Mabit palaşları Jalil poezиясын үтіре алмады. Шәнішкілі темір шыбықлар белән уратылып алынган лагерьдә Муса хурлыклы кыллыкка эләгүенә бикне кайгыра. Аның йөрәге әрни. Үлем җәзасы көтеп торганда да туган илгә, халкына карата мәхәббәт белән сугарылган һәм фашизмга каршы бар нәфрәтен белдергән матур шигырьләр иҗат итә бөек шагыйрь. Муса, Джалиль, звонок. Однажды на крыльце особняка стоял мальчишка возле самой двери, а дотянуться пальцем до звонка никак не мог и явно был растерян. Я подошел и говорю ему: что, мальчик, плохо, не хватает роста? Ну, так и быть, я за тебя нажму. 1 звонок или 2, мне это просто. Нет, 5,
5 раз нажал кнопку. А мальчики, ну дяденька, айда, бежим! Хоть ты большой смельчак, а только нам такой хозяин беда! Небезлюбимый свет не мил. В ее руках любовь моя и счастье. Букет цветов я милый подарил, пусть примет он в моей судьбе участие. Но бросила в окно она букет. Наверное, я недорог чернобровой. Смотрю, мои цветы жует корова. Нет стыда, теперь спасения нет. Корова ест цветы. А то и порою парнишка весь досадую кипит, и тут, качая головою, корова человеку говорит: напрасно горячишься, толку мало. Присядь-ка ты, подумай не спеша, ведь если б молока б я б не давала, она была б так разве хороша? Она кругла, свежа с моей сметаны, какие ручки пухлые у ней, как вешняя заряна румяна, и зубы молока белей. Притихшему влюбленному сдается: права корова. Разве ей легко? Ведь на лугу весь день она пасется, чтоб принести на ужин молоко. Утешился парнишка. Этим летом цветы он близ речушки собирал, а после к девушке сбежал пакетом, но все цветы корове отдавал. Ну, так и быть, буренку угощаю. Иной любви нет, да не желаю сам. Я счастлив от того, что дорогая пьет молоко с любовью пополам. Күрше кызы Хәдичә шулай гадәттәгечә озак йөреп бакчада кичегеп кайтты кичә. Каравылчы картаның ишетмәгән кайтканын, шуңа күрә ачмаган Хәдичәгә капканы. Капкада тимер йозак. Хәдичә көткән озак, тышта кунып булмый бит, булса да гәрчә йөз ак. Ахыры кызга уй керә, төнлә белән кем күрә? Күп тикшерми Хәдичә, койма аша сикерә. Кайтып керә йортына, кайткач бар да онытыла, тик кадакка эләгеп, юбка гына йыртыла. Ул көн соң дип ямамый, аны-моны карамый, иртән китә хезмәткә, кичегергә ярамый. Әлдә кичәсен кайтып, йоклаган кырын ятып, күрше-каршы эшенә чак җибәргән уятып, менә бара ул кара. Юбкага шайкала, исе китеп хатын-кыз, юбкага карап кала. Икенче көн ни күрәм? Бер елында бер көләм, урам тулы хатын-кыз, бар да ертык юбкадан күршем теккәнче, мода дип көн үткәнче, бар да йырган юбкасын бот төбенә җиткәнче. Эй, Хәдичә, Хәдичә, кичегеп кайтып кичә, нинди эшкә чуалдың, яңа мода чыгардың. Кызлар, төнлә йөрмәгез, коймадан сикермәгез, тагын әллә ни йыртып, мода дия күрмәгез. Üzülüp siydi егет, кыяр кыймас ачты аңа бер көн йөрәген. Сөям диде, ләкин назлы кызның ишетмәде миндә дигәнен. Кыз яратып йөри әйтмәдеме, әллә чынлап яратмадымы? Тик көчәйде егет йөрәгенең сөю белән канатлануы. Сугыш килде. Аеры биркәсеннән ут чүренә тартып китерде. Сөю аны алга җитәкләде. Ярасыннан канын китерде. Кызы өчен, туган йорты өчен ул алдында булды көрәшнең. Егетлеген шунда күрсәтмәсә, егет дип аңа кем дәшсен? Сөю белән үзен көчле сизеп, ул атлады дәртле, өметле. Җиңү таңы җирдә кабынганда, ядрә якты ахыр егетне. Ул саташты соңгы сулышында, үлем исе аны исертте. Сөем диде, һәм ул иртәсенең мин дә дигән тавышын ишетте.
Я в этом конкурсе участвую с самого его начала, то есть, получается, это мое 4-е чтение на этом конкурсе. Узнала я от учительницы литературы, мне просто предложили попробовать свои силы, и вот я решила не отказываться и принять в этом участие. И вот так вот сложилось, что все же на 4-й раз мне удалось приехать в Казань, посетить прекраснейший город. Вот так. Какое стихотворение рассказать? Я рассказала стихотворение «Воля». Можно хотя бы 2 куплетика услышать? Давайте. И в час, когда мне сон глаза смыкает, и в час, когда зовет меня восход, мне кажется, чего-то не хватает, чего-то остро мне не достает. Есть руки, ноги, все как будто цело, есть у меня и тело, и душа, но только нет свободы. Вот в чем дело. Мне тяжко жить неволею дыша. 1944 елның 25 августы 12 сағат 36 минутта фашист палаш құлы арқасында 11 жәлilшінің ғұмыры үзілі. Жырлап өттім данлы күрәш қырын, жырлап келдім тұрмыш языма. Соңғы жырым палаш балтасына башны тұтқан келіш языла. Ғазиз дин қардашларым, иман кәлимәсін қабатлабыз да, бір-бірігіз білән бәхилләшіміз. Әшһәду ән ла иләһә иллаллаху вә әшһәду әннә Мухаммадан Расулуллах. Бәхил булығыз. Бәхил булығыз. Бәхил булығыз. Бәхил булығыз. Бәхил булығыз, туғандар. Бәхил болыңыз. Бәхил болыңыз, егеттер. Бәхил болыңыз. Бәхил болыңыз. Бәхил булығыз. Бұл біздің язмышыбыз. Бізді үтірілер деп ойламаған едік. Бәхил булығыз, ғазизләрім. Мин күп күрдем филдәй кешеләрне. Киң күкрәкле, тимер бәдәнле. Тик күрәсе иде, эше белән кеше булган иң чын әдәмне. Кем сокланмас көчкә, тимер сынса һәм су чыкса баскан изеңнән тик ни файда? Көчең филдәй булып
ішің болса, шып-шып тізімнен. Ізі қалсын кірсіз намусыңның, не өтсә дә сенің қолыңнан. Күшлілігің білән ғарурлан. Күшлігің білән ғарурлан. Her adımında sinen tura akıl, güçlü yürek izin kürsünler. Kılıç bilen tügül, turılık, hem şınlık bilen güçlü güçler. Sen yaşama jirde faydasız bir tümgek bulup digiz urunda. Yanıp kalsın gımırın mayak bulup, özüңнен соң келген буынға. Отта болған балшық кері қопмас, іште болған темір тұтықмас, іш көрсеткен еріні ел ұнытмас, қадіріне ізіне суытмас. Yavuz Palaş өз ішін үтеді. Әмі түгеллік яратқан бидан фашист бірсін білмей қалды. Жәлишілер бұл дүнияны жұмға күнні ташлап кеттілер. Жұмға күн вафат болу мүслимлерге ең қайырлы өлімнен санала. Хадислерде айтылғанша, кіші қабір ғазабынан азат етілер, һәм мәңгілікке көшер. Yürek